لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وسيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين ومن ولا الحمد لله أول والآخر والظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Хөрмәтле җәмәгать, кадерле туганнар, инде барчагызны да без сезне Гәрдә мәчетенә күрергә бик шат. Раббыбыз Аллаһ шушы мөбарәк булган җомга сәгатьләребезне мөбарәк итсен, догаларыбызны кабул кылып, хата кимчелекләрне гафу әйләп, барчагызны сәламлибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Раббыбыз Аллаһ изге Коръәни Кәримдә безгә инде аңлата ничек дөрес итеп тормышны алып барырга. Ягъни менә бу дөньяда адәм баласы иң беренче Аллаһ субханаһу ва тааля бар икәнлеген, бер икәнлеген ант итеп, ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә тугры калып, Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә ияреп, хәерле гамәл кыла, Аллаһ Тәгаләгә ялварып, бәрәкәтләр, тынычлыклар һәм инде тур юлны сорый. Раббыбыз Аллаһ һәм аның илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм диннең әһәмиятен, аның матурлыгын безгә күрсәтә. Раббыбыз Аллаһ Коръәни Кәримдә болай ди: Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин. Раббыбыз Аллаһ Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям хакында безгә аңлата. Дөреслектә Аллаһның илчесе галәмгә рәхмәт билгесе итеп җибәрелде дип Раббыбыз Аллаһ безгә боера. Дөреслектә менә бу аятны әгәр дә инде карасак, уйлап фикерләсәк, Аллаһ субханаһу ва тааля безгә маяклы юл сыман Расулыбызны саллаллаһу алейхи ва сәлләмне күркәм әхлак иясе һәм инде янә шулай динне матурлык белән, сабырлык белән күрсәтүче бер зат буларак чыннан да күрсәтә. Аллаһ субханаһу ва тааля Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва сәлләм хакында болай безгә аңлаткач, без инде дин ул нинди икәнлеген аңлыйбыз. Коръәни Кәримдә дин хакында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла икраһа фид-дин." Диндә көчләү юк. Мәҗбүри кертеп булмый. Янә шулай матурлык белән дингә чакырыгыз дип Раббыбыз Аллаһ боера. Чынлыкта менә бу тормышта җәмәгать намаз укучы кеше, ураза тотучы, хаҗга баручы кеше үзенең туганнарын, дусларын дингә чакырырга тели. Һәм кайбер очракларда без көн саен әйтәбез, туган булсын, дус булсын, бас намазга, бас намазга, бас намазга. Һаман әйткәч, теге кеше кара әле бу һаман миңа әйтә инде. Бүген күзгә күренмим әле дип әйтә. Җәмәгать динне чакыру ул инде чыннан да хикмәт. Хикмәт белән, матурлык белән чакырыгыз дип Раббыбыз Алла әйтә. Һәм инде кайбер очракларда дини кеше хәзрәтне яки абыстайны чакыра да мәҗлескә, хәзрәт абыстай, менә бер вагаз сөйләгез, бөтен кеше 5 минутта намазга бассын әле. Шулай булып чыкмый шул җәмәгать. Адәм баласы үзе үзенең фикере белән, гакылы белән шушы туры юлга бастырга тиеш. Әгәр дә аның сорауы бар икән, ул килә. Хәзрәт абыстай, менә шундый сорау бар. Яки инде анда минем абыем Апам намаз укый, анардан сорыйм әле дип, ул сорый. Ул килә. Ләкин инде монда җәмәгать чыннан да әгәр дә без көн саен һаман бер әйберен әйтәбез икән, бу әйбердән кайчакта файдасы булмый. Әгәр дә без телибез икән, бер кеше дустыбыз, кардәшебез, туганыбыз намазга бассын, ураза тотсын, изгелек ясасын, без инде хикмәт белән дәшергә һәм инде үзебез мисал күрсәтергә тиешле булабыз. Аның өчен дога кылырга тиешле булабыз. Иншалла, ул намазга басачак. Аллаһ әйтә, ла югайру. Безнең тормышта булган туры юл һәм инде адәм баласы үзе яки инде ниндер мәсьәләне Аллаһ Тәгалә үзгәртми. Әгәр дә адәм баласы үзе ихтияри зат буларак үзен үзгәртмәсә. Аллаһ Тәгалә булыша кайчан, әгәр дә адәм баласы үзе фикерләп бу адымны ясый. Шул вакытта Аллаһ Раббыбыз булыша. Һәм Гайшә анабыз Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва саллям хакында була иде ди. Аның холкы Коръән иде. Бу җәмәгать чыннан да тынычлыкны табыр өчен без аңлыйбыз Коръәнне уку, Коръәнне өйрәнү һәм инде Коръәнне белү, Коръән белән гамәл кылу, Коръәнгә муафик булу ул инде бәхет дигән сүз. Әгәр дә без беләбез икән хәрефне, без аятны беләбез икән, өйрәндек икән, укый алабыз икән Коръәнне ачып, ул чыннан да бәхет. Күп кеше җәмәгать әгәр дә менә уйлап алсак, күп кеше гомер буе тели. Ләкин булып чыкмый ниндидер сәбәпләр белән. Әгәр дә Аллаһ та безгә бирә икән шундый мөмкинчелек, ул чыннан да бәхет. Без инде Коръәни Кәримне ачып, сүрәне укып, тынычлыкны табып, дога кылып, үзебез өчен, әрвахлар өчен, янә инде туганнар өчен, гаилә өчен дога кыла алабыз. Ягъни җәмәгать бу тормышта бит инде Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм дога кылган вакытта да ул инде өммәт өчен сораган. Исра вәл Миграҗ вакыйгасын әгәр дә искә төшерсәк, Аллаһ субхана ва тәгалә, эй Аллаһның илчесе, сора нәрсә кирәк сиңа, мин бир сиңа бирәм. Өммәти, я өммәти дип дога кылган Расулыбыз өммәт өчен бер гамәл бир. Инде кире кайтабыз, шулай бит инде намазга. Ягъни бу тормышта без инде намаз укыйбыз. Намаз ул кемгә кирәк? Ул бөтенебезгә кирәк. Шулай бит инде. Дустыбыз өчен, кардәшебез өчен без намаз укый алмыйбыз. Чөнки һәрбер кеше шулай бит инде, мәсәлән, рульдә утыра икән, аның өчен бит инде рульдә утыра алмый. Ягъни менә бу тормышта бар икән, мәсәлән, аның ачкычы машинадан. Шушы ачкычны ул һәрвакыт шулай бит инде кесәдә йөртергә тырыша. Моны да шулай, әгәр дә бар икән безнең ачкыч, шулай бит инде, намазга. Без беләбез, чыннан да ул тәһарәт, һәм инде намазның ачкычы тәһарәт булса, җәннәтнең ачкычы ул намаздыр. Ягъни җәмәгать менә бу тормышта дин Аллаһ Раббыбыз һәм инде Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләм гомумән алганда безгә инде күркәм, матур һәм инде әһәмиятле юлларны күрсәтәләр. Әгәр дә Расулыбыз әйткән хадис шәрифләренә таянсак, аның тормышына карасак, чыннан да кеше бәхетле була. Әгәр дә ул Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып яшәсә, Раббыбызга дога кылып яшәсә, чыннан да Аллаһ Тәгалә анарга бәхет, шатлык, нигъмәт бирә. Без бит инде